Рәшид Вахапов исемендәге иҗтимагый фонд милли моңны саклап, татар җыр сәнгатендә яңа офыклар ачуын дәвам итә. Март айында яңа татар җыры конкурсының гала-концерты, халык җәүһәрләре һәм йолдызлар сәламенең концертлары уза. Матбугат очрашуыннан тулырак мәгълүмат Ләлә Зәйнуллин язмасында. Быелгы конкурска 242 җыр килгән. Узган ел белән чагыштырганда күпкә азрак. Шунысы куанычлы, бу санны сыйфат алыштырганын күрсәтүче үзенчәлек. Юкса әлеге фондның тоткан кыйбласы да бик изге. Татар эстрадасын камилләштерү, татар җырчыларының репертуарын байыту, киләчәк буыннарга сыйфатлы иҗади мирас калдыру. Илхам Шакиров һәр вакыт әйтеп килә иде, татар халкын нәрсә саклап калган гасырлар буена дип. Бу әйтә иде, беренче урында ислам дине, икенче урында татар моңы, татар җыры дип әйтә иде. Кайгыда барса татар яңа җыр көтә. Яңа җырның яңа җыры булырга тиеш. Менә бу яңа татар җыры конкурсы нәкъ менә шушы максаттан инде эш башлап җибәрде. Ул безнең иҗат әһелләрен активлаштыра, шагыйрьләрне активлаштыра, музыкантларны активлаштыра, композиторларны активлаштыра, җырчыларны активлаштыра. Булар да инде иҗат итәрләр иде, шигырь язарлар иде, җырларлар иде, әмма ләкин менә бу конкурсларга өстәмә стимул бирә, өстәмә рух бирә. 5 март көнне гала-концерт булачак, шуннан халык күрәчәк. Татар халкында җыр күңел ачу гына түгел, ул халкыбызның язмышы, үткән тарихы, аның яшәү рәвеше дә. Билгеле 100, 200, 300, 400, 500 җырдан алар барысы шедевр була алмый. Алай булу мөмкин дә түгел. Әмма ләкин шушы йөзләгән җыр арасыннан берничә җыр татарның алтын хәзинәсенә, җыр хәзинәсенә кереп кала икән, бу инде татар җыры конкурсы үзенең максатына иреште дигән сүз. Заман белән бергә җырларыбызга яңа алымнар өстәп, яңартып, халыкка җиткерә алу мөһим. Халкыбызның моңлы сандугачы Зәйнәп Фәрхетдинова гала-концертта башкарасы Гарифҗан Мөхәммәтшин сүзләренә язылган җырыннан өзектә тәкъдим итте. Су буенда бөдрәп таллар, яралы күңелемне күзләремә карап сырый, сез бергә түгелмени. Йолдызлар сәламе проекты 3 буын артистларны кулачлавы белән отышлы. Чыктың исә сәхнәгә, нәрсәләр алып чыгарга кирәк. Әлбәттә үзең белән ияртеп һәм ул файдалы булырга тиеш. Шул турыда уйларга, дигәнеңә ошуймы бу, ят түгелме сиңа? Йолдыз атыла да сүнә, ә җәүһәр ул асыл таш. Еллар узган сайын тутыкмый, ныграк балкый. Киләчәктә халык җәүһәрләре проекты этномәдәни фестивальгә әверелер мөгаен. Бер яңа проект, чөнки бу инде күптән безнең күңелдә йөри. Безнең халык арасында яшәп, халык арасында бик тә популяр булып, чын мәгънәсендә халыкчан җырчылар булып. Әмма ләкин теге бу сәбәпләр аркасында бүгенге көндә нишләптер зур сәхнәләрдән әз генә читтәрәк калган, чын мәгънәсендә җәүһәрләрне без тагын бергә туплап, халыкның үзенә кайтарыйк дип әйтим инде. Алар безнең һәр районда бар, һәр төбәктә бар. Һәм менә безнең бу концертта катнашачак, әйтик шул Гөлназира Талипова, Әмир Шәрәфиев, Азат Нургалиев, Рисана Мустафина, Раул Гәрәев, Илмира Захидуллина, безнең Түбән Новгородтан Шамил Мустафин. Чөнки профессиональ сәхнәнең әһәмияте бик зур әлбәттә миндә саклап калды. Әмма ләкин менә халык арасында яшәп, теге бу төбәктә милли моңны, ягъни милли телне, милли мәдәниятне саклап калучылар менә шул халык җәүһәрләре. Аларга без бик рәхмәтле булырга тиеш. Һәм шул рәхмәтле булуның бер формасы аларны кадерләү. Instagram шитләренә куясың икән, менә шушы халык арасындагы бергә эшләгән җырчыларны, менә халык ярылып, андай кайтавазлар яза башлар инде. Кая булар яталар, ник буларны халыкка чыгармысыз дип, хәтта безгә тәнкыйть белдерәләр инде. Халыкка менә шушы үзенеке кирәк, сусаган, чөнки анда кабатланмасыннан ята. Яңа татар җырының халкыбыз мәдәниятен саклауда зур эш башкаруы сөенечле. Ләлә Зәйнуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.